Синмесең бу, әллүкиле, кара урманлы халкым? Кем шулай аңламас итте җаның булган җыр хакын? Кемнәр ул җаныңа үтеп, телгәләп бәгыреңне, төссез, моңсыз шыр такмагын бу татар җыры диде. Шүп басты синең җырыңны, син кычкырдың, гөл дидең. Әллүкидән, уелыңнан, иске дип еш җыердың. Бәлки бер көн аңга килеп, гөл эзләрсең шүплектән. Бетәр җырың, бетәр моңың, гөл тамырын шүп кисәр.